Bugün 11 июль 2025 ел. Татарларға татарша сериясынан кішкене бір сағат көрсетіп жазып жібересім келді. Жамағат көптеннен кішкене тапшырулар эшләгәнем булмады. Шулай да менә бүген ремонтка Казанда эшләнгән, Казан шәһәре өчен эшләнгән, кешеләребез өчен эшләнгән сәгать килеп керде. Менә цифрлардан якынрак китерәм. Ф.С. Козлов в Казани дип язылган. Бу сәгатьнең диаметры 55 миллиметрда 55-2. Вот. Бу кольцосы 2,8. Вот, 2,8 диаметры тоже 1,5-2 миллиметр зур кольцолы. Вот. Шундый матур сәгать. Вот. Йөри, мин аны эшләдем. Менә корпусы шундый. Хәзер механизмын ачам. Вот. Крышкасы матур итеп эшләнгән. Вот, крышкасында да сәгать крышкасында да язуы бар. Матур итеп язып куелган. Мин аны якын айтам. Вот. 84-нче патша пробасы. Бу сәгать 1870 елларда эшләнгән. Ибулеминде Аргентан дип язылган. Язмасын тоже Козлов, Ф.С. Козлов в Казани дип язмасы бар. Номеры 72-26. Аста менә номеры бар крышкада. Вот, ичке крышкасын карыйк хәзер. Бәләкәй генә обзор ясыйбыз. Вот. Ичке крышкасын ясыйбыз. Менә лампаны күчерим әле нишләптер. Уйнай. Монда былай итәбез хәзер. Яхшылап күренсен өчен. Инде язулар бар, күрәсезме? Монда вот русча язу юк. Шуның өчен вот Тобиас дигән җирен аңлап була. Вот Рубис 19 рубин камене бар, 19 камней. Вот Рубис. Тобиас дигән җире бар. Баланс, компенсацион, спираль, бриджит дигән. Вот. Номер бу крышкада да 72-26. Вот, крышкасы мотор. Вот, хәзер механизмына күчәбез. Хәзер механизм. Вот, бик мотор эшләнгән механизм. Шатон, рубин ташлары шатонга куелган. Шатоннары күрсәтәсем килә, крышка ябылып китә. Күрәсезме, нинди мотор механизм. Вот. Авыштыргач крышкасы жабыла. Бер кулда камера. Җәмәгать. Шундый көмеш корпуслы. 84-нче патша пробасы. 3 крышкалы. Күрәсез инде. Алдагы крышкасы кнопкасы баскач ачыла. Кул белән ачырга кирәк. Пружинасы юк. Кул белән ачырга, кнопкасын баскач. Монда күрәсез, кнопка баскач замок эшли. Вот. Бик мотор эшләнгән сәгать. Күргәнебезчә, безнең Казанда әллә нинди производстволар булган. Вот. Тагын бер кат цифрларына күз төшерәбез.
Ишигитip мотор итеп эшләнгән. Стрелкалары да бик матур, güzel. Вот, шундый ире корпуслы матур сәгать, көмештән эшләнгән. Вот, 84-нче пробалы. Федор Степанович Трендул, Ф.С. Козлов, Казани. Менә сезгә тагын якын айтасым килә. Менә якын айда. Яхшылап укыгыз. Кеңгенә алмакчы булам, җирәккә күренми вак язылган. Вот, вак язылган. Шундый матур сәгать. Җәмәгать ниндидер кимчелекләр булса гафу итәрсез. Бу инде кечкенә генә тапшыруым булыр.